Казан утлары журналы әдәби кафеда кесе китабы форматында шығып келеші сериясеннән Фирдәвис Хужинның Суслонгер китабын тәкъдим итте. Дөньяга коточкыч булып таналган Суслонгер Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 10-нчы китап. Китап авторы Фирдәвис Хужин Алабуга районы Илмәт авылыннан. Ул әдәби эшчәнлеген 1976 елдан башлап язмалары белән республика матбугатында басылып килә. Фирдәвис Хужин үзенең Суслонгер әсәрендә лагерда булган авылдашлары исеменнән вакыйгаларны, андагы вахшилекләрне укучыга җиткерә. Мариэл урманнары эчендә урнашкан Суслонгер лагере турында коточкыч дәреслек Бөек Ватан сугышы бетеп бик күп еллар узгач кына ачылды. Сугыш елларында Суслонгерда 10 мең сурыкта, 20 мең яугыр хезмәттә була. Анда күпме кешенең гомере изелеп калуы бүген дә билгеле түгел. Аның менә шушы Суслонгер турындагы китабы әсәрен безнең дә татар укучыларына җиткерәсебез килде. Һәм иң кызыгы чыннан да бу тема безнең өчен әдәбият сөючеләр өчен тансык. Китап чыгуга ук инде бик күп сораучылар булды. Димәк инде менә бу 10нчы китап, әйткәнчә юбилей китабы да безнең укучыларыбыз күңеленә хуш килер дип ышанабыз. Инде алга таба да шушы серияны ай саен дәвам итәргә, әдәбият сөючеләрне шушы китаплары белән сөендерергә өметләнәбез, ышанабыз.